إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Барша ғаламдарны юқтан бар қылып, бізді өзінің санап бітіре алмаслық кең-кең ниғмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшатучы, бірден бір бүйік Раббыбыз болған Аллах Субханаху ва Хак Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мақтау ва улуғлауларыбыз болсын, жерләргә дә, күкләргә дә Аллах Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, қадірлі, сүйіклі пейғамбәребезгә күңіл түрләребездән шыққан дұғаларыбыз, Аллах Тәгаләнең сәләме һәм салаваты болсын. Ғазиз қардашларым, хөрмәтле мөминнәр, мусульманнар, Аллах Тәгаләгә тақва булыгыз. Аллах Тәгалә Құр'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллах Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни аның әмерләрен ул теләгән, ул разый булырлык дәрәҗәдә үтәгез. Аның харамнарından тыйылыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең динегезне, исламыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллах хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Азиз кардәшләрем, сөйкле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям турында вагаз хутбаларыбызны дәвам итәбез. Һәм пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллямның бүген менә шушы ниндидер 2 дистәдән артык вакыт, 20 елдан артык, 23 елда Аллах Субханаху ва Хак Тәгалә аңа никадәр бәрәкәт бирде. Аллах Тәгалә аңа никадәр көч бирде. Һәм шушы кеше 23 ел эчендә ничек итеп җир йөзендә, ничек итеп кешелек тарихына нинди зур үзгәрешләр кертте. Һәм менә шушы 23 ел эчендә булган бәрәкәт белән, шуннан калган нур белән, шуннан калган гыйлем белән бүген дә ислам өммәте яши һәм кыямәт көненә кадәр дә яшәячәк. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям килгәч, ул тормышта булган һәрбер юнәлешне төзеде. Һәм кешеләрнең әлбәттә беренче чиратта Аллаһ белән булган мөнәсәбәтләрен, булсын ул иман мәсьәләсе, булсын ул таухид мәсьәләсе, чөнки кешеләр бик күп путларга табыналар иде. Кешеләр Аллаһыны танысалар да, Аллаһы Тәгаләгә ышанып, ул безне юктан бар итүче, ул кояш чыгара, ул яңгыр яудыра, ул безнең җан бирә һәм җан ала дип танысалар да, Аллаһ белән бергә башка затларга гыйбадәт кылалар иде. Һәм Аллаһның илчесе менә шушы иң зур зулымлык булган ширк афатын чыгарып, чистартып, әлхәмдүлилләh кешеләрне таухидкә чакырды. Кешеләрне бер Аллаһка гыйбадәткә чакырды. Һәм аның алып килгән дине әлбәттә ул Аллаһ белән араны төзәтүгә генә түгел иде. Аллаһның дине адәм баласының бөтен тормышын төзәтте. Иң беренче Аллаһ белән икараны, пәйгамбәр белән икараны, кешенең үзенә булган хакларын, бурычларын, кешенең әти-әнисенә булган туганнарына карата, гаиләдә ирнең хатыны каршында, хатынның ир каршында, ата-ананың баласы каршында, син яшәгән җәмгыять каршында, синең туган җирең, туган илең каршында, туган шәһәрең каршында, башка дин әһелләре каршында син үзеңне ничек тотарга тиеш? Үзеңнең дустың белән ничек булырга тиеш? Дошманың белән ничек булырга тиеш? Менә шушы һәм башка нәрсәләрне 23 ел эчендә шушы шаблон идеального мусульманина Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям төзеп калдырды. Һәм ничәнче генә гасырлар булмасын, кеше кайсы гына илдә, кайсы гына җирдә яшәмәсен, әгәр дә ул шушы шаблонны алып, кешеннән килгәнчә үз тормышын шушы шаблонга салып төзергә тырышса, бу иң хәерле бәндә булачак. Бу иң хәерле, иң яхшы кеше булачак иншааллах. Һәм сөйкле пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям килгәндә беләбез,
гарәпләр, алар йөзләгән ел үзара сугышалар иде. Кабилә белән кабилә арасында низаклар булды. Бер-берсеннән үч алулар булды. Бер-берсен юкка, әлбәттә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям моны белде. Моны яхшы аңлады. Һәм бер кашанда мин килдем яңа закон белән, битте сезнең законнар. Бер-берегездән үч алу тегесе бысы дип тотынма. Ул һәрвакыт белде. Әгәр дә хәзер ул монда барып проблема ясаса, менә бу кабилә килеп җитәчәк. Әгәр дә монда ясаса, бу кабиләне яклаячак. Ул бу әйберләрне яхшы белде. Хәтта дәгъватны тизегәндә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям белде, кайсы кабилә көчле, кайсысы зәгыйф, кайсы кабилә астында нинди кабилә тора. Һәм ул белде, әгәр дә бу кабиләнең башлыгы исламга килсә, бу кабилә киләчәк. Бу кабилә исламга килсә, монсы киләчәк. Менә шулай итеп Аллаһның илчесе бөтен сиясәтне тизеде. Һәм әлхәмдүлилләһ, аның сиясәте камил булды. Камил булды, ул бөтен нәрсәләрне тизеде. Һәм әлхәмдүлилләһ, менә шушы Пәйгамбәребезнең шушы кешеләр арасында алып барган тәрбиясе, сиясәтенең нәтиҗәсе ничә йөзләгән ел сугышып, дошман булып, бер-берсеннән үч алып яткан кабиләләр бер байрак астында, бер дин астында, тәүхид астында берләшә алдылар. Шуңа күрә Аллаһның дине таркату өчен килмәде. Аллаһның дине берләштерү өчен килде. Аллаһның сөннәте, Пәйгамбәребезнең сөннәте килде кешеләрне шушы сөннәт астына җыеп, бер-берсен яраттыру өчен, бер-берсен хөрмәт иттерү өчен. Түгел анда кайбер кешеләр уйлаган кебек, бер-берсен ватып, җимереп, монда бер күчкә, тегендә бер күчкә, буларны каргыйлар, буларны, аның өчен килмәде. Бу сөннәткә каршы нәрсә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шушылай татулаштырды, берләштерде, бер дин астында җыйды. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям хәтта ниндидер низаклар, гади генә мәсьәләдә, ниндидер сияси, ниндидер кабиләләр арасында, хәзер бит яратабыз, межконфессиональный, межнациональный, внутриконфессиональный, бик күп сүзләр инде яңа безнең кирде, ләкин кайвакыт әйтерсеңләр бу бер бытовой проблема, көнкүреш. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шуны да иң камил рәвештә төзәтә иде. Хәдистә килә. Сахабалар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям белән җыелышып утыралар мәчеттә. Әлбәттә, ул вакытта мондый мәчетләр булмады. Чөнки ихтияҗ да юк иде. Анда җылы, мондый калын стеналар кирәкми. Шулай бит, ниндидер бүрәнәләр утырттылар да, күләгә булсын дип, ышык булсын дип, шушылай мәчет ясап, нәрсәдер аның диварларын куеп, шунда гыйбадәт кылдылар. Шулай торып утыралар, ком өстендә, бер мәлне ни күрсәләр, бер бәдәви килгән. Кем ул бәдәви? Бедуин дип әйтәбез. Бәдәви ул вакытта авыл кешесе дип килә инде. Ягъни шулдә ул дөя көтеп ятучы. Шунда яши ул, шунда дөясен көтә ул, һәм ул килгән шәһәргә. Бер мәлне моның кысталып киткән, йомыш үтисе килгән, кичкенә йомышын. Ләкин бәдәви белми җирле тәртипләрне, анда шулдә бит инде, бөтен җирдә бәдрәф. Кайдыр бара да йомышын үти. Ярар бу карады да, монда ниндидер кыйма стена тора. Инде урамда йомыш үтәп булмый дип, кыйманың бу ягына кирде дә йомыш үти башлады. Бу мәчет булып чыкты. Монда утыра Аллаһның илчесе, монда утыралар сахабалар, Аллаһның йортында, уйлап карагыз. Монда кырда кылыч та бар, ук та бар, бөтенесе бар. Сахабалар утыралар, бер мәлне каяндыр берәү килгәндә, гаурәтен ачып, йомышын үти мәчеттә. Менә җәмәгать, бүген ул хәл булса, ул кеше нәрсә белән бетерер микән инде без белмибез, Алла сакласын. Ул инде исән калмасы, наверное. Сахабалар моны күреп, урыннарыннан сикереп тордылар. Һәм киттеләр проблеманы решать итәргә. Нәрсә эшләтергәннәр булган, аларның да гайрәтләре купты. Ничек инде Аллаһ йортында бәдрәф ясап, ул йомыш үтәп тора. Теге аңламый да ул. Ул аңламый да. Килгән урамда үтәп булмый бит, менә кергән дә кыйманың бу ягына үти. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям, туктагыз диде. Калдырыгыз аны диде. Аллаһның илчесе көтеп торды тегенең йомышын үтәп бетергәнен. Аны хәтта галимнәр моның турында язалар. Ни өчен шулай көтеп торды ди? Аның сәбәпләрен язалар. Чөнки килеп ябышкан булсаң да ул бөтен җирне шәшрәтеп бетергән булыр иде. Галимнәр күп язалар моның турында. Хәтта шушы бер хәдистән бик күп гыйбрәт алалар. Сәламәтлегенә зыян килгән булыр иде. Исән калса инде.
Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қалдырыңыз аны дейді. Тегісі жұмышын өте бітірді де, Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Кел әлі" дейді. "Кел, шайтан" демей. "Кел, дұшман. Қазір өлтіреміз сені." Жоқ, кел әлі дейді. Сахабаларға айтты: "Янып тұралар беттегілер, нишәтірге. Бар олығыз сауыт біле су дейді. Һәм теге жұмышын жештіріп қойыңыз дейді. Түгігіз үстіне су дейді. Яғни құм, ол су үстіне түксең, нәжіс сидік чүп кете осқа. Һәм нәжіс біте. Шулай бит. Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям: "Барығыз" дейді. Қайнап тұрғанша барып суны жештіріп қойыңыз дейді. Бұл кіші келемінде Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям отыра. Қарай тегілерге, тегілерінің көздері яна. Аңлап була, біз де шулай болар едік. Шулай бит енді. Ничеген Аллах йортында. Ләкин Пәйғамбарыбыз ол бір қашанда хискә бирелмей. Ол Аллахның вахйы белән эш итә. Һәм қарай тегілерінің йөзләре яна ашудан Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям һәм әйтә: "Достым" ди. "Аллахның йорты" ди, аның өчен түгел ди. Аллахның йортында намаз укыйлар, зикр әйтәләр, Аллаһка гыйбадат кылалар ди. Ягъни мондый эш өчен башка урыннар бар ди. Һәм Пәйғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямның шушы насихаты бу бәдәвинең йөрәгенә шул кадәр үтеп керә. Бу бит инде аңламый, нигә моңа ачу тоталар? Моның өчен ул нормально. Ул өйрәнмәгән, аңа өйрәтмәгәннәр аны, шулай бит. Шуннан соң ул дуа кыла: "Я Раббым" ди, "Сал үзеңнең рәхмәтеңне миңа һәм Мөхәммәдкә, бүтән бер кемгә дә салма" ди. Бүтән бер кемгә дә рәхмәтеңне салма ди. Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям елмая да: "Син шул кадәр киң нәрсәне тарайттың" ди. Ягъни Аллаһның рәхмәте буларга да җитә ди, бөтенесенә дә. Менә җәмәгать, бу бер проблема, гади генә. Һәм ничек итеп Пәйғамбар саллаллаху алейхи ва саллям шуны хәл итте. Менә бүген бит инде университетларда, институтларда укыталар төрле шундый фәннәр, ничек итеп илләр арасында, дәүләтләр арасында низаклар ясамаска, конфликтология укыталар. Менә әзгенә Пәйғамбарыбызның тормышын укытсалар иде. Безнең студентлар, булачак политиклар, алар азрак бәлки кеше белән эшләргә өйрәнерләр иде. Шулай бит, Аллаһның илчесе калдырган мирас белән. Шуңа күрә, менә бу бер генә мисал җәмәгать. Пәйғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям менә шушы ничек итеп шушы нәрсәләрне төзәтә иде. Шушы нәрсәләрне кили иде. Һәм Пәйғамбарыбыз алейхиссалату вассалам, беләбез, ул Мәккәдә туып, Мәккәдә үсте. Мәккәнең туфрагы аның туган туфрагы иде. Мәккәнең ватаны иде. Әмма ләкин беләбез, 13 ел, беренче 40 ел шунда яшәгәннән соң, аннары соң 13 ел кешеләрне дингә өндәгәннән соң, Пәйғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мәҗбүр булды туган җирен ташлап китәргә, Мәдинәгә күчәргә. Шулай бит. Һәм әлбәттә Мәдинә мөселманнары Пәйғамбарыбызны кылач белән җәеп каршылады. Аларның тормышларында иң бәхетле көн иде. Мәдинә мөселманнарының, ансарларының тормышларында иң бәхетле көн кайсы көн? Мәдинәгә Мөхәммәд пәйгамбар килгән көн. Мәдинәдә кояш чыкты дип әйтәләр сахабалар. Яңа кояш чыкты ди. Теге кояш ул кояш түгел иде. Мәдинәгә чыкты кояш ди. Мәдинә яктырды ди. Аллаһның илчесе килгәч ди. Иң яраткан кешеләре килде. Шулай бит. Хатынына, ата-анасына, баласына, үзенә карата яраткан. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны бик яраттылар. Бүтән нәрсәсен бирергә әзер иделәр. Шуңа күрә ул Мәккәдә төзи алмаган дәүләтне дә Мәдинәдә төзеде. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең җирен ярата иде. Ул Мәккәне сагына иде. Кишләрен ул хәтта күңеле тулып, елап Мәккәне искә ала иде. Теге кафирләр мине кудылар, Курайшлар халак булсыннар, теге булсыннар, Мәккә юкка чыксын дип утырмады. Хәтта Мәдинәгә килгәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям, беләбез, Мәдинәдә бәрәкәт булмый. Кыйлар су булай да әз. Кыйларның сулары яраксыз ичеп булмый. Су шул кадәр кыйммәт иде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям ул мәсьәләләрне хәл итте. Аллаһның рәхмәте белән. Һәм иң беренче җимешләр, хөрмә, финиклар пешкәч, балалар җыеп Пәйгамбәрбезгә алып килделәр. Я Расулаллаһ, Мәдинә өчен дуга кыл әле дип килделәр. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның дугалары бар. Һәм Мәдинә өчен кылган бер дугасы: "Я Аллаһ", диде, "Мәккәне яраткан кебек, безгә Мәдинәне дә яраттырсаң иде", диде.
Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең туган җирен яратты. Һәм Мәккәне яраткан кебек, Мәдинәне дә яраттырсаң иде, һәм Мәдинәгә дә бәрәкәт иңдерсәң иде, бу шәһәргә дә бәрәкәт иңдерсәң иде дип дуа кылды. Шулай бит. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям ул безне җир белән бәйләде. Үзенең туган җире белән бәйләде. Аннан бизергә түгел, үзеңнең ата-бабаңнан, үзеңнең әти-әниеңнән, үзеңнең туганнарыңнан бизе турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сүз алып бармады. Шулай бит. Шул ук, мәсәлән, беләбез, анда да төрле милләтләр булды. Гарәпләр, алар үзләре ак тәнле булды. Ак тәнле. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның да тәне кара түгел иде. Абу Бәкр ак тәнле иде. Кайбер шулай бит, гарәпләр булгач, кайдыр ул күргән дә инде бер гарәпне, әйткәннәр дә, ул бәлки Эфиоп булгандыр, бәлки башкасы, ул үли Пәйгамбәребез дә кара булган. Аның тәне ап-пак булды. Абу Бәкрнең тәне ап-пак булды. Усманның тәне ап-пак булды. Алар ак, ләкин араларында беләбез башка җирләрдән килгән кара тәнлеләр бар иде. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям менә шушы төрле җирдән килгән милләтләрне җыеп, бер кашанда сез анда каралар, сез анда сарылар, без аклар дип, яки без гарәпләр, сез фәләннәр дип бер кашанда йөрмәде. Ул шушы нәрсәне, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушы дуслыкны ул алып бара иде. Хәтта беләбез, бер конфликт була. Бу конфликт була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аны хәл итә. Әмма ләкин бу конфликтны хәл иткәндә, ул теге вакытта кебек рәхимле булмый. Ул алай рәхимле булмый, чөнки теге вакытта ул бәдәви, ул надан иде. Ул тәрбиясез иде. Аңа ата-анасы өйрәтмәгән, мәчеткә кирип җумыш үтәмә дип. Шуңа күрә ул аның хәлен аңлады, ул аның күңелен җибетеп төзәтергә тырышты һәм төзәтте дә. Ә монда хатаны ясады аның артында басып торучы. Аның артында басып торучы сахабасы хаталанды һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аны шул кадәр орышты. Шул кадәр аны Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям кат итеп төзәтте. Әбу Зәр радиллаһу анһу, Аллаһ аннан разый булсын, бер вакыт Билалга, беләбез, муазин Билал, аның тәне кара иде. Ул нәрсә дип әйтте? Әй, кара тәнленең баласы диде. Безнеңчә әйткәндә негр баласы дигән сүз. Шулай бит? Шулай әйтте. Әлбәттә, моның белән Билалның күңеле күтәрелмәде. Кемгәдер Аллаһ ак тән бирсә, кемгәдер караны бирде. Шулай бит? Кемнең нинди насип? Шуңа күрә Билал радиллаһу анһу бу сүзләрне ишетеп, аның күңеле төште. Аның күңеле төште һәм бу хәлне ул барып Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга әйтте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Әбу Зәрне үз янына чакырып, син, Әбу Зәр, шиктән чыктың диде. Ты переступил границу диде. Син шиктән чыктың диде. Синдә җәһилият бетмәгән әле диде. Ягъни синең ишеңдә әле утыра җәһилият диде. Ягъни исламда бу әйбер юк. Әле синең исламга кадәр булган ширең, авыруың, җәһилиятың әле бетмәгән диде. Һәм шундый йөз белән ул Әбу Зәрне ачулана. Әбу Зәр әйтә: "Валлаһи, Аллаһ белән ант итәм ди. Пәйгамбәребезнең бу сүзләрен ишетмәс өчен ди, башымны кылыч белән киссәләр җиңелрәк булыр иде миңа." Ничек итеп ул аны кабул итә? Ничек итеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям менә конфликт мөселманнар арасында гаделсезлек килеп чыккач, ничек ул аны төптән чаба? Сез уйлап карагыз, берәр сахаба моннан соң шулай әйтә аламы? Шушы бер ишеткәннән соң, "Валлаһи ди, башыңны кылыч астына куй" дип әйтсәләр ди, миңа аны кую җиңелрәк булыр иде Пәйгамбәребезнең бу тәнкыйтен тыңлаганчы ди. Чөнки бик авыр кабул итә. Һәм нәрсә эшли? Китәме? Кая ул Билал? Мине барып Пәйгамбәргә ләкләгән. Кая ул анда? Хәзләп табам мин аны. Ул бара. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның насихатыннан соң китә, Билалны эзләп таба. Билал каршына килә, теге кара тәнле негрның баласын эзләп таба да, ак тәнле Әбу Зәр нишли? Үзенең битен куя җиргә тезләнеп һәм әйтә: "Битемне күтәрмим" ди. "Аягың белән минем битемә басмыйча" ди. Менә кашан аягың белән, табаның белән минем йөземә басасың китереп ди, шуннан соң гына башымны күтәрәм ди. Карагыз ничек төзәтә. Ничек җәһилиятне чыгара. Әлбәттә Билал каялы басыйм әле шул ак тәнленең дип йөзенә басмый. Ничек мин Аллаһыга сәҗдәгә төшкән йөзгә басыйм ди. Күтәр йөзеңне ди. Әлбәттә шәкеләнми. Менә шушылай иттереп
Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям шушы тән төсе белән булсынмы, милләт белән булсынмы, синең чыгышың булсынмы, мәсәлән, кемдер бай баласы, кемдер хәерче баласы. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям менә шуның сәбәпле кемдер үзен өстен күрсә, кемнедер кимсетү булса, аны төптән кисә иде. Һәм монда ул алай рәхимле булмады, теге вакытта кебек. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям хәтта хушлашу хаҗында, хушлашу хаҗы, прощальный хутба дип киләбез. Шуңа бит, уйда иң үзенең кадерле сүзләрен әйтте. Иң хәерле сүз. Һәм шунда нәрсә диде? Әй айюханнас диде. Әй кешеләр, инна раббакум вахид диде. Сезнең Раббыгыз бер диде. Атагыз бер диде. Сез бер ата балалары, бөтенегез диде. Атагыз бер диде. Барыгыз да Адәмнән туды, Адәм туфрактан яратылды диде. Сез бөтенегез туфрактан яратылды. Арагызда иң хөрмәтлегез, иң тақва булганыгыз диде. Фәләннең баласы булганга да түгел, татар булган өчен дә түгел, яки урыс булган өчен дә түгел, инглиз булган өчен дә түгел, шулай бит, гарәп булган өчен дә түгел, ак яки кара булган өчен дә түгел. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, иң хөрмәтлегез, иң диндар булганыгыз ди. Һәм бер гарәптә гарәп булмаучыдан өстен түгел ди, гарәп булмаганның да гарәптән өстенлеге булмаган кебек ди. Менә шулай итеп, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям ул милләт ара мөнәсәбәтләрне төзеде. Шулай ук дин ара мөнәсәбәтләрне төзеде. Әгәр дә кем бер мөселман гаделсезлек белән ниндидер бер мөселман булмаган кешенең малын алса, ул мөселман булмаганның малын кем яклый иде? Аллаһның илчесе яклый иде. Гомәр яклый иде. Әбу Бәкр яклый иде. Хәтта Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам аларның гакыйдаларын, аларның иманнарын белеп булды. Сирада хәтта шундый вакыт Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям авыр булгач, шуларга ярдәмгә җибәрде. Беләбез, Эфиопия, Мәккәдә мөшрикләр мөселманнарны изә башладылар, сыта башладылар, үтерә башладылар. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямга нидер эшләргә кирәк ха? Чөнки аның булай да санаулы өммәте, сахабалары бетәшәк. Ярый, алар түзәләр, аларны иманнарыны, ләкин аңа өммәтне сакларга кирәк. Шуннан соң ул иренә башлады. Мәгълүмат җыя башлады, информация кая, нәрсә, нишләтергә? Монда барса, монда хәләк итә, монда. Эфиопиядә Наҗаши. Ул Эфиопияның патшасы, ул вакытта Наҗаши дип атала, Негус дип әйтелә инде. Негус, каядыр фараон, каядыр император, каядыр Негус дип атала. Ул христиан кешесе иде. Гайсәгә ияргән, гыйбадәтен кылучы, ул христиан кешесе иде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям иң беренче җибәрде мөселманнарны кая? Барыгыз шуңа диде. Кирегез шуңа диде, үзегезнең кем икәнлегегезне әйтегез диде. Коръәнне җиткерегез диде. Һәм ул сезне яклар диде. Һәм күпме кешеләр арага кирип, Негусны кытыртырга тырыштылар. Син буларны кабул итмә. Булар анда фитнәчеләр, булар Мәккәдә ир белән хатынны айыра, тегене эшли, моны эшли дип нәрсә генә таратмады. Ләкин христиан динен белгән, үзенең динен тоткан патша нәрсә диде? Минем территорияда сезгә беркем дә тимәячәк диде. Сезгә беркем дә тимәячәк диде. Һәм әлхәмдүлилләһ, беләбез, Аллаһ ахырдан аның калбын ачты. Һәм аңа беләбез һидаят бирде. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям менә бу нәрсәләрне күрә иде. Бу нәрсәләрнең бөтенесен төзи иде. Һәм инде берничә сүз ахырдан әйтеп китәсем килә Пәйгамбәребезнең ахыр көннәре турында. Әйе җәмәгать, сахабалар, Аллаһ алардан разый булсын, шул кадәр Пәйгамбәребезне яраттылар, хәтта бер сахаба да күз алдына да китерә алмады, бер көнне Мөхәммәд Пәйгамбәр үлер дип. Һәрбер сахаба белде, мин үләчәкмен һәм мине Мөхәммәд Пәйгамбәр җирләячәк, бөтенебезне җирләячәк, аннан соң үзе үләчәк дип уйладылар. Ләкин алай түгел икән. Аллаһның илчесенең дә бу дөньядан китү көне җитте. Һәм әлбәттә Пәйгамбәребезнең вафаты турында аерым хутбалар кирәк. Чөнки ул үзе анда бик күп тәрбияләр, иншалла насип булса, киләчәктә ул нәрсәләргә тукталырбыз. Ләкин җәмәгать, шуны гына әйтәсе килә, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям үлем фәрештәсе белән беләбез Гайшаның өендә очрашты, һәм ул вакытта Пәйгамбәребезнең 9 хатыны бар иде, һәм 9-ында да ул гаделлек белән бүлеп йөри иде. Ләкин кайсысына барса да ул авырды, инде белде, тиздән китә. Кайчан Гайшаның шираты җитә? Кайчан Гайшаның шираты җитә дип сорый иде, һәм аның хатыннары аңладылар, аның Гайшаның өенә кайтасы килә, һәм аны Гайшаның өенә китерделәр. Һәм үзләре аның янына хәл белергә киләләр иде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям Гайшаның өендә үлде. Шулай бит. Хәтта үлгәндә күп насихатлар әйтте. Гайшаның мисвагын күреп,
күзе белән күрсәтте, миңа каптыр әле. Гайша анабыз үзенең селәгәе белән юешләп пәйгамбәребезнең авызына каптырды һәм пәйгамбәребез Гайшаның күкрәгенә, түшенә башын куеп үлде, шулай бит. Һәм менә бу сынау сахабалар тормышында иң зур сынау булды. Моннан да авыр, моннан да кешене сызландыргыч, күңелне авырттыра кисә торган бүтән бер сынауда килмәде аларга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Әгәр дә минем вафатым, минем үлүем, минем сахабаларым өчен ни кадәр авыр булганны беләсегез килсә ди, күз алдыгызга китерегез ди, бер мизгелдә бүтән туганнарыгыз үлеп бетсә нәрсә булыр ди. Сез бер үзегез калачаксыз. Әниң дә үлә, әтиң дә үлә, әбиең дә, бабаң да, хатының да үлә, балаларың үлә, туганнарың үлә. Синең бер кемең калмый, син бер үзең басып каласың. Менә алар өчен ди, шуннан да авыр булды ди. Мине югалтты ди. Алар өчен шуннан да авыр булды. Шуңа күрә шана алмадылар. Шуңа күрә Гомәр кылычын чыгарды, башын кисәм диде. Кем? Мөхәммәд үлде дип әйтә ди. Шуңа күрә алар шана алмады. Бу бик авыр сынау булды. Бик авыр сынау булды. Һәм Анас ибн Малик радиллаһу анһу әйтә, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Мәдинәгә килгән көнне Мәдинә яктырды ди. Мәдинә нурга күмелде ди. Ул үлгән көнне бүтән Мәдинә караңгылыкка төште ди. Шуңа күрә бу аларга бик зур сынау була. Аның китүе һәм пәйгамбәребезнең китүе генә түгел, күк белән җир арасында элемтә бетә. Вахи үзелә. Димәк, моннан соң Аллаһыдан җиргә вахи килмәячәк булып чыга. Менә шуңа күрә ул алар өчен зур кайгы, зур хәсрәт булды. Раббым Аллаһ безгә сөекле пәйгамбәребезне яратып, аның сөннәтен саклап яшәүләрне иншаллаһ نصيب السيد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم. استغفر الله.